Bizim məktəbimiz Qozanның İski Totar bistesinin ortasında urnaşqan 80-ci номерлы hem bu yıl başından Qoyun Nasiri zor şəxs bizim məğrifətçimiz ismin alıb yeni oku yılını başlap jiberdi. 1871 yılını bizim İski Totar bistesinde Qozan şəhərinin büyük Qoyun Nasiri tarafından düzülgən birinci Totar məktəbi. 80-ci məktəbdə Qoyun Nasiri mirasına nigizlənib işləyirlər. Oku yılı davamında məğrifətçinin tuğan avılı Yeşilüzən rayonu Yuqarı Şırdan avılında da şaralar uza. Kiləcəkdə məktəbdə Qoyun Nasirinin sının qoyarğa planlaşdıralar. Maketindən görüngənşə, onda məğrifətçi bilən birgə mədrəsədə bilim alışı həm bugünkü oxuşu urnaşdırılacaq. Bu yıl indi başlanıb getə Nasiri okulları degen şunday konferensiya. Bu bizim fevral oylarında təminlanacaq. Qoyun Nasiri'nin tuğan günündə. Şuna görə etəsi kilə biz yonadan tradisiyalar üstələ. Jir şarının barlıq nüqtasında Qoya barma bizim Tatar var. Məktəb gürlü Tatar bolğan yerdə qürurlanıb ədik. Biz Tatar. Əsəmisiz. Minərmən Maraca sərgiləyirə. Bugün məktəb qonaqlar qabul etə. Biri də Tatar, Rus, Azərbaycan, Üzbək, Qırğız, Qazax, Xitay, Vyetnam, Qərəb millətindən bolğan balalar bilim ala. Иң мөһиме, алар барысы да татарча әйтәләшә. Özrak Tatar телен беләм, чөнки безне телләр охшаш. Мәктәптә дә татар телен өйрәнәм. Балаларны татар мөхитенә якынайту төрле милли уеннар аша да башкарыла. Мәктәп укучылары төрле республика күләм, шәһәр һәм район чараларында катнаша. Тел ана бүләге дип әйтәләр. Без дә татар телен баетырга, үстерергә тиеш, балаларны өйрәтергә тиеш. Ул безнең зур бурычыбыз. Балаларга сабый чактан өйрәтик без ана телен, татар моңын, татар җырын. Бишекләрдә килеп йоклатык без үссен сабый ишетеп азан моңын. Bizim Respublikamızın 2 milyon Tatarının 1 milyonu Tatarca söyləşdi. Şuna görə mənə balalarının көңілін qozğaltığı üçün Tatar ailələrində də balaların dilinə hörmət һәм ихтирам уяту үшін, һәм аны саклап калсын үшін сезнең хезмәтегез бик кирәк. Шара актлар залында дәвам итте. Qoyun Nasiri исемендәге 80-нче мәктәпкә капиталь ремонт ясау турында килештеләр. 2025 елда мәгърифәтченең тууына 200 ел. Уку йорты бу юбилей датасына әзер булып керергә тиеш. Ә гимннары бар инде. 80-нче мәктәптә Казанның Вахитов районының балалар белән мәктәптән тыш эшләү оешмасы, музыка һәм якшәмбе мәктәбе дә урнашкан. Шулай ук Казан дәүләт федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты белән тыгыз эшлиләр. Казан дәүләт мәдәният институты белән узган уку елы ахырында ук үзара шартнамә дә төзегәннәр. Әле заманында бит педагогия институтының база мәктәбендә булган бердә бик күп практика тәҗрибә үткәннәр, укытучылар шунда ук үзләренең һөнәр осталыгын арттырганнар. Менә Казан мәктәпләрендә менә мондый эчтәлек белән мәктәпләрнең эшчәнлеген ныгыту безнең телне саклау өчен дә бик кирәкле чара. Бу көнне мәктәптә беренче тапкыр милли көрәш турниры да оештырылды. Бәйге биредә 40 ел эшләгән физик тәрбия укытучысы Әгъзам Яруллин исемен йөртә. Тамыш балаларны бик яратам. Балаларны мин уйлыйм, шу үз балаларым шикелле үтәм инде. Аларга и булышырга да арышып та җибәрергә кирәк. Төрлесе була. Быелгы уку елы башыннан мәктәптә көрәш секциясе оештырганнар. 30 бала 2 төркемгә бүленеп әлеге түгәрәккә йөри. Бу бәйге аларны тагын да кызыксындыру, теләк уяту өчен дә эшләнә. 71 көрәшче катнаша. Бер вакытта да мондый турнирлар үткәрелмәгән. Мәктәп директорының инициативы белән Күкмарада, Мамадыштагы Тәкәнеш дигән авыллардан яшь көрәшчеләр чакырылган. 8 төрле үлчәү категориясендә. Бусы менә була беренче этап. Аннан соң менә без шундый фикергә килдек. Шушы яшьтәге балаларны Казан мәктәбендә укучы, шушы көрәш белән шөгыльләнгән, или шөгыльләнә башлаган, может киләчәктә шөгыльләнергә теләге булган малайларны җыеп, февраль-март айларында Казан күләмендә шушындый турнир үткәрергә планлаштырыла. Татарстан Республикасы көрәш федерациясе мәктәптәге көрәш залына келәмнәр бүләк итте. Турнир дәвамлы булсын дигән теләктә калабыз. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Бөек Ватан сугышы